Бызда әтилі улы Хусейновлар. Хөкемдәрнең сыбызгысыннан соң олар арасында олка өчен көрәш башланды. Бызның бер ягында балалар, икенче ягында әтиләре. Кубок поколений стал уже доброй традицией в нашем городе. Я сам еще помню. Буыннар кубогы турнирын үткәрү традициягә әверелеп бара. Мин үземдә бала вакытта әтиләребез, хәтта әниләребез белән дә уйнаганым истә. Үзләре бызга чыккач әти-әниләр хоккей уенының бик үк җиңел булмавын үз җилкәләрендә татый. Һәм моннан соң тренировка вакытында баласына шелтә белдергәнме, юк икәнлеген аңлый башлаячаклар. Birinci тайм охырына якынлашып килә. Исәп 2-0 балалар файдасына. Ләкин әтиләр дә бирешергә уйламый. Тик нигәдер аяклар гына тыңларга теләми. Бу тренировка вакытында трибунадан тизрәк дип кычкырып утыру гына түгел шул инде. Бүгенге хоккей уенына күпләр гаиләләре белән килгән. Уллар һәм әтиләр бызда, әниләр трибунада. Ләкин менә бер сорау. Җанатарлар ролендәге әниләргә кайсы команда өчен җан атырга соң? Мен балалар үшін бигрәк тә күбрәк җан атам, чөнки минем әтием биген уйнамый, тик алайда әтиләр бик күңелле уйныйлар. Алар өчен тоже бик шат, алар спорт белән шөгыльләнгәнгә күңел шатланып тора. Бик күңелле уен бүгенге секендә. Айырышада инде безнең әтиләребез шундый кызык уйныйлар. Менә күреп торасызбы, безнең малайлар опять гол забили әтиләребезгә. Әтиләребез бик кызык уйнайды, особенно безнең. Егылып та китәләр, тәгәрәп тә китәләр, тырып та басалар. Бүгенге уеннан соң мин хоккейны да катырак ярата башладым. Мин уйлаган идем, безнең әтиләребез балаларга поддаваться итәрләр дип. Но безнең наоборот, монда хәзер малайлар әтиләребезгә поддаваться итәләр. Әллә әтиләр остарып киттеләр, әллә уенның тәмен белә башладылармы? Балаларның капкасына бер-бер артлы туплар ява башлады. Исәп 6-2, алда әтиләр. Яхшы гына матур гына уйныйбыз. Хәзер балаларны җиңәбез. 2-0 аталайдык. Хәзер 6-2 уже. 6-2 хәзер. Җиңәбез яхшы итеп. Без инде күнгән менә балаларның уеннарны карап торганда тренировка вакытында аларга ниндидер советлар бирәбез, инде тизрәк, кичлерәк дип. Үзебез уйнарга тыңгач хәзер сиздек инде авырлыгын, тышты балалар да молодцы уйныйлар бөтенесе. Бу вакыт яшь хоккейчылар ягында хисләр кайный. Бер карасаң, әтисенең гол кертү горурлык, ләкин кем капкасына бит. Минем монда әти уйный. Безгә бу уен бик ошый. Мин әтигә гол керттем, ура! Без, конечно, бераз гына проиграем, но аннары уен беткәч безгә әтиләр шоколадкалар алдылар. Уен ахырында Кыш бабай балаларга бүләкләр таратты. Һәр уенчыга үзенең номеры язылган баш киемнәре. Әтиләр өчен иң зур бүләк балаларның шатлыктан балкыган йөзләре.